Эльмира апа, исәнмесез? Без Сәйлән фестиваленең финалистлары. Без 8-әү, минем исемем Мәрьям, бу Сәйдә, Кәрим, Әминә, Әмир, Арслан һәм безнең 2 кеше онлайн форматта булачак бүген. Руслан Закиров һәм ул беренче булып сорау бирәчәк. Исәнмесез, балалар. Сәлам. Исәнмесез, Эльмира Рамилевна. Минем шундый сорауым бар иде. Яхшы җырчы, нинди җырчы? Минем өчен яхшы җырчы, әлбәттә, профессионал булырга тиеш. Аның бәлки ниндидер институтта, консерваторияда, училищеда белем алырга тиеш. Әлбәттә, бик күп җырчыга тәҗрибә кирәк, репертуар кирәк, яхшы китапларны укырга, кино карарга, концертларга йөрергә. Анда список зур, минем зур. Ул 10% кына әйттем мин, нинди яхшы җырчы минем өчен булырга тиеш. Безнең яшьтә сез нинди идегез? Актив, кыз булдым, конкурсларга йөрдем. Конкурсларда бик дулкынлана идем. Музыка мәктәбенә йөрдем. Аннары 8-нче класстан 11-нче класста мин юридик лицейда укыдым. 4 ел полиция формасын кидем. Анда криминалистика, психология, бүтін прав буенча юридик яктан, аннары огневая подготовка минем булды. Менә шундый мәктәптә мин укыдым. Рәхмәт бик зур. Эльмира апа, сезнең берәр кайчан чәчләрегезне турайту теләге бар идеме? Бер вакыт бар иде. Мин кибеттә турайта торган утюжакында сатып алдым. Берничә тапкыр аның белән мәшәкатьләндем, чөнки шәш күп. Әмма дә ләкин мин теге шәшне турайткан вакытта икенче кеше. Мин үземне танымый идем. Һәм мин үземнең көдрә шәшне бик яратам, турайтмыйм, биштә турайтмыйм. Бик яратам үземнең шәшемне. Рәхмәт. Моргенштерн кебек җырчылар кирәкме? Сез аны тыңлыйсызмы? Моргенштернны мин тыңламыйм. Инде кирәкме, юкмы, һәр кеше үзе сайлый. Маяковский әйткән иде: если звезды зажигаются, значит, это кому-то нужно. Шуңа күрә бәлки шундый замана, бәлки хәзер кешенең дөньясы бик күп агрессия яктан да, ниндидер сопротивление яктан да бар. Шуңа күрә һәрбер җырчы ул бит безнең кешеләрнең ниндидер көзгесе дип әйтергә дә ярый. Шуңа күрә син үзең сайлыйсың, тыңларгамы, юкмы? Дөньяны үзгәртергә кирәк булса, нәрсәдән башлар идегез? Әлбәттә үземнән. Тавыш юалганда нишләргә кирәк? Әйбәт сорау. Сөйләшмәскә, җырламаска, тып-тын гына булырга тиеш син. Аннары мин беләм берничә рецепт. Ул бал белән анис дигән бер үлән бар, әйе. Менә аны кипятокка, кайнар суга саласың да, булгатып, аннары аны эчәсең. Менә шундый рецепт бик әйбәт бар. Музыканы да тыңларга ярамый. Берничә көн үзеңне бернинди дә информация, бернинди дә тавыш булырга тиеш түгел синең. Менә шундый киңәш. Эльмира апа, безнең әле тагын бер катнашучыбыз бар. Ул Сабадан һәм без аны шулай ук телефоннан тоташтырдык. Ярый, мин Бу әзер. Илүзәр. Илүзәр, сәлам. Исәнмесез, Эльмира Рамилевна. Сезне күргән бик шатмын. Рәхмәт, мин дә. Минем сезгә бер соравым бар иде. Җырчы булыр өчен махсус белем кирәкме ул? Әлбәттә кирәк, минемчә, чөнки профессионал яктан син бөтенсен белергә тиешсең, сәләт талант булырга тиеш. Әлбәттә һәрбер кешегә профессионал яктан ул кирәк, минемчә. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Эльмира апа, без барыбыз да җырлыйбыз. Һәм безгә кайберәүләребезгә киңәшләр сездән кирәк иде. Һәм без сезгә җырлап карарбыз. Әйдә, Кәрим, башла.
Эльмира апа минем бар бер җырым, мин хәзер аны җырлап күрсәтәм. Әйдә. Бер куплетін ғана. Барлық телләр арасында иң якыны үз телемнең бишек җыры биргән мине үстереп. Рәхмәт. Тавышың бик матур. Беренче киңәшем шундый. Артикуляция яктан бик актив булырга тиешсең. Ниндидер сүзләр теге аңлашыла, ә менә артикуляцияны актив ясасаң, икенче төрле тавышта чыга, син үзеңдә актив буласың. Шуңа күрә менә беренче киңәш артикуляцияны актив күрсәтергә. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Хәзер Әминә җырлап күрсәтә. Берсе арып тукти дисәң, икенчесе тотына, өченчесе шукиләрне салып тора нотыга. Берсе арып тукти дисәң, икенчесе тотына, өченчесе шукиләрне салып тора нотыга. Ой, шундый матур җыр. Әфәриннәр. Так, вокаль яктан миңа синең тавышыңның ничек әйтергә инде, менә син җырлаганда үзеңнең тавышыңны турга юнәлеш булырга тиеш. Чөнки монда гына җырласаң, бәләкәй генә тавышың, ә менә тегендә алып барсаң, тавышың бөтен сәхнәне урап ала. Шуңа күрә әйдәле, не бас, тагын җырлап кара әле. Менә турыга әйтеп. Берсе арып тукти дисәң, икенчесе тотына, өченчесе шукиләрне салып тора нотыга. Менә искиткеч, молодец, әфәрин. Киләле иделнең җиле, юлларга чәчәкләр сибәле. Ак булып, саф булып истә калсын, Казанның кадерле кичләре. Аңлашылды, әфәрин. Беренчедән син авызыңны бик каты итеп тотасың. Шуңа күрә тавышың да нишләптер теге турыга бармый. Авызыңны ирекле тотырга кирәк. Ну-ка, тагын бас әле. Киләле иделнең җиле, юлларга чәчәкләр сибәле. Менә күрдеңме? Всё, супер! Керим әле урманнар арасына, сөйлим әле серләремне, сандугач баласына, баласына. Ой, искиткеч булды. Рәхмәт. Минем өчен, әлбәттә, җырның иң махсус әйбере ул аның син нәрсә җырлаганын белергә тиешсең. Бу җырда тавыш кына түгел, син аның тирән мәгънәсен күрсәтсәң, тагын да җырлаганың бик байлырак булыр. Шуңа күрә әлбәттә мәгънәсен укып, белеп, икенче ниндидер тирән вариантларны да табырга кирәк, философик яктан. Менә шул вакытта син үзеңнең фикерләреңне, үзеңнең җаныңны күрсәтәсең җырчы буларак. Алматтаның алмасы, тәмле хуш исләр сибә. Алматтаның алмасы, тәмле хуш исләр сибә. Сине генә көттәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Сине генә көттәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Ой, рәхмәт. Беренчедән, бик кеше энергетика. Бөтен сүзләрен аңлыйм. Бик зур рәхмәт, барысы да миңа ошады. Сораулар минем юк, киңәшем дә юк. Бик шатлыклы көнем бүген, чәчәк атканы яран гөлем. Сулар сипкән идем җырлап, Тукайның мин туган телен. Сулар сипкән идем җырлап, Тукайның мин туган телен. Ой, әфәрин. Сез искиткеч җырчылар.
Сезгә бик зур рәхмәт, Әсиңа. Тавышың бик матур. Мәгънәсендә аңлап җырлыйсың. Ә менә мелизмлар буенча менә шундый киңәш. Һәрбер мелизмның бар ноталары. Һәм бу ноталарны син фортепианода бәлки баянда уйныйсың, любой музыкаль карауны аласың һәм аны уйныйсың. Һәм теге инә кебек бу мелизмны җырларга кирәк. Чөнки игътибар бирмәсәң, бу мелизмлар ничектер тегеләй булай гына килеп чыга. Бер фразаны җырлап җибәр әле мелизм белән. Бик шатлыклы көнем бүген, чәчәк аткан яран гөлем. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Бер вариант. Икенче вариант. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Инә кебек син аны җырларга тиешсең. Аннары мелизм бөтен структура буенча бик матур итеп килеп чыга. Эльмира апа, минем тагы бер соравым бар. Инстаграмда сез үзегез җавап бирәсезме? Әлбәттә, мин үзем җавап бирәм. Әмма дә ләкин минем бар администратор, кайбер сообщенияларны, смс-каларны директорга язганны, ул да җавап бирә. Без командада эшлибез. Эльмира апа, сез бик зур конкурсларда катнаштыгыз. Аларда катнашуның кайсы яклары күбрәк? Уңаймы, әллә тискәреме? Яхшы сорау. Һәрбер конкурс, һәрбер яктан ниндидер яңа тәҗрибә миңа бирә һәм теге менә бу конкурс җиңел булды, бу конкурс бик катлаулы булды дип әйтергә ярамый, чөнки һәрбер конкурста мин үземне икенче төрле ачам, ниндидер яңа максатлар куям. Шуңа күрә мин әлбәттә конкурсларны бик яратам һәм конкурсларда катнашырга әлбәттә кирәк. Эльмира апа, сезнең җырлыйсы килмичә сәхнәгә чыкканыгыз бармы? Кайбер вакытны әлбәттә кәеф юк. Әмма сәхнәгә чыкканда бөтен проблемалар юкка китә. Чөнки музыка икенче дөньяга сине урап ала. Ул сине терелтә. Шуңа күрә җырлаганнан соң минем кәефем күтәрелә. Эльмира апа, кайбер җырларыгызны башкарганда йылаганыгызны күргәнем бар. Сез аннан соң ничек җыелып, яңадан җырлауны дәвам итәсез? Әлбәттә, кайбер вакытны эмоциялар урап алалар һәм шул вакытта үзеңне контрольгә алырга кирәк. Беренчедән сулыш буенча. Сулыш алганда, актив җырлаганда ул безгә булыша. Шуңа күрә теге физик яктан колебаниялар булганда, теге дип җылысылары килгән вакытта сулыш миңа булыша. Үземне теге балансны тотырга. Безгә теләкләрегез нинди? Беренчедән, мин сезгә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Сезгә рәхмәт бик зур. Бик кызыклы сораулар. Һәм иң зур киңәш музыка белән шөгыльләнегез, җырлагыз, матур-матур мәгънәле җырларны сайлап, сәхнәдә үзегезне 100%-ка күрсәтегез. Үзегезне жәлләмәгез. Тамашачы белән әлбәттә җыр аркасында сөйләшегез. Бу дөньяга ачык булыгыз. Һәм саулык, сәламәтлек сезгә телим. Эльмира апа, сезгә бик зур рәхмәт. Без сезнең киңәшләрегезне тыңлап, аларны башкарырбыз, үзебезнең җырларыбызда аларны кулланырбыз. Һәм килгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Тагын да көтеп калабыз. Рәхмәт бик зур. Сау булыгыз.